Абдулла Тукай Кәҗә белән сарык. Бұрын заман бір ир белән хатын торган. Тормышлары шактый гына фәкыйрь булган. Асраганнар бер кәҗә берлә бер сарык, булар булган берсеннән берсе арык. Әйтә бер көн ире: "Кара монда хатын, үзең яхшы беләсең бит пишән хакын, китсен бездән чыгып кәҗә белән сарык, ашап ята бушка гына алар азык." Хатын күнде диде: "Ирем, ярар, бу икене кумаклыкка булсын карар, кәҗә белән сарык хәзер китсен бездән, аларны соң асрап торып ни файда бар?" Нишле инде, мискин кәҗә белән сарык булмый, хуҗа кушканына каршы барып, икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте булар кырга таба сәфәр чыгып. Китте булар, бара һаман, бара, күренмидер күзләренә ак һәм кара, бара булар күпме баргач, Алла белә, юл өстендә үлгән бүре башын таба. Курка, башны кузгатырга кәҗә куркак, күптән инде куркаклыкка сарык уртак. Баш янында булар икәү тора куркып, әйтешәләр бер-берсенә: "Син тот, мин тот." Кәҗә әйтә: "Сарык абзый, син көчлерәк." Сарык әйтә: "Син сакал бай, гайрәтлерәк." Бүре башын кулга тотып кузгатырга юлдашларның берсенең дә җитмирәк. Зак торгач, шунда кәҗә белән сарык, бүре башын тота алмыйча куллар барып, башны икәү тотып, ике колагыннан юнәлделәр капчыклары эченә салып. Бара булар, тукталмастан һаман бара, күрә булар, ерак түгел бер ут яна. Утны күргәч, иптәшенә әйтә сарык: "Әйдә кәҗә, куныйк бүген шунда барып. Ут янына бүреләр дә килә алмаслар, безнең анда кунганлыкны белә алмаслар." Сарыкның бу киңәшенә кәҗә күнде. "Әйдә иптәш, ярар, барсак барыйк инде." Кәҗә сарык ут янына якын барса, мискиннәрнең күз алдында менә нәрсә. 3-4 бүре утырганнар каршы утка, тырышып пешермәктә алар бутка. Кәҗә сарык күргәч ошбу тамашаны, калды куркып, һәрберсенең ярты жаны. "Исәнмесез, дуслар, бүре әфәнделәр?" диләр булар күрсәтмичә курку хәле. Куаналар 3-4 бүре моны күргәч, алларына сарык белән кәҗә килгәч. "Ашыйбыз ди, бу икәвен тотабыз да, менә ничек ит таптык" дип буткабызга. Кәҗә әйтә: "Кайгырмагыз, бездә ит күп. Ул ит берлән һәр кайсыбыз булырбыз тук. Ник карыйсың? Тиз бул, сарык, капчыктагы бүре башын китер алып." Сарык шунда капчыктагы башны ала, барча бүре куркуыннан шашып кала. 3-4 бүре хайран калып торган чакта, кәҗә һаман гайрәт чәчә, ачулана. Кәҗә әйтә: "Микики, капчыктагы бүре башы бит 12. Ах, уңмаган жүләр сарык, надан сарык, моннан зуррак бүре башын китер табып." Сарык та тиз аңлап ала бу алдашны, капчыктан ул алып килә шул ук башны. 3-4 бүре шынлап инде курыктылар, бер-берсенә күзләренә йөртештеләр. Түгел хәзер бүреләргә ашау кайгы, тиз генә бу урынны ташлау кайгы. Ничек качыйк, ничек табыйк качу юлын, һәрбер бүре шуңар салган бөтен уен. Тырып әйтә шул арада өлкән бүре, картайган һәм күп эшләрне үткән бүре: "Туктагыз ди, мин тиз генә су китерим. Су бик аз, безнең бутка пешәр кыры." Шулай итеп, өлкән бүре суга китә, кайтмый, ләкин озак кына заман үтә. Кайтмый бүре, эзе дә юк, исе дә юк, мәҗлес халкы арып бетә, көтә. Бүреләрне
тағын қаты қорқу басты, чөнки хәзер башыклары китеп качты. Тағын берсе суга таба китте тұрып, туктагыз, мин эзләп кайтыйм дигән булып. Мәгълүм инде бу бүредә кача шулай, хәйлә берлән качарга юл аша шулай. Кайтмый бу да әллә ничә сәгать үтә, мәҗлис халкы көтә һаман, көтә. 3-4 бүре берсе соңра кача, берсе, өченчесе, аннан соңра дүртенчесе. Булар качкач, кәҗә белән безнең сарык китә инде рәхәтләнеп ирек алып. Утыралар аяк бөкләп каршы утка. Булар инде тәмләп кенә ашый бутка. Ашап туеп, рәхәт кенә, тыныч кына, кәҗә сарык бу төннәрен шунда гына. Иртә белән иртүк торып, таң аткач ук, кулларында бүре башы салган капчык, тагын булар урман буйлап сәфәр итте. Нәрсә ясыйм? Хикәям дә